Эфирда Татарстан хабарлары программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар турында. Кышкы сезонга әзерлек. Татарстан фатирларында һәм социаль объектларда җылылыкны кайчан бирәчәкләр? Бу хакта Рания Абдрахманова. Аю табанын төзәтү буенча уникаль мастер-класс. Сегодня все больше и больше распространения получают техники суставосберегающие. Заманча методиканы Алия Хайретдинова да күреп кайтты. Bir yıl həmdünəsiz. Həmdünə pajitmi. Biləsizmi, gençlər bilan aralaşır işində, kengəşin bilir işində, ədirək silkitib tilgəb alır işində. Legendar jырчыны якыннары, иҗатташ дуслары һәм шәкертләре ничек искә ала? Истәлекләренә илгешәк булсыннар. Бүген Рөстәм Миннеханов эшлекле сәфәр белән Ярчаллыга килде. Президент автоколада КАМАЗ заводында булды. Анда хезмәткәрләр белән зур йөк машиналарын чит илгә сату, шәһәрдә социаль инфраструктура булдыру турында да сүз барды. Рөстәм Миннеханов шулай капиталь ремонттан соң кулланылышка тапшырылган Дулкын бассейнында карады. КАМАЗ машинасын кайсы илләргә сатырга җыйналар. Завод хезмәткәрләре президенттан нәрсә сорый? Эшлекле сәфәр турында Илдар Софиуллин. Суы чиста спорт корылмасы Пөхтә Рөстәм Миннеханов Ярчаллының Дулкын йөзү бассейнында башкарылган капиталь ремонт нәтиҗәсен карый. Бу бассейн 1980 елда төзелгән булган. Ремонт вакытында фасадны тышлаганнар, яңа ишекләр, тәрәзәләр һәм витражлар куйганнар. Җиһазлары тулысынча яңартылган. Рөстәм Миннеханов синхронлы йөзү буенча команданың күнегүләрен карады. Монда йөзүчеләрдән тыш авыр атлетика, кул көрәше белән шөгыльләнүчеләргә дә бөтен шартлар булдырылган. Все изделия у нас сконструированы по нашим чертам. Сырье Тольяттидан алабыз. Это специальный полиэтилен стеклосодержащий. Менә сәнәгатьтә җитештерүне арттыру өчен шартлар Тасыр мәйданчыгында булдырыла. Менә бу завод Тасырда эшләүче резидент арматура җитештерелә. Рөстәм Миннеханов товарны Россиягә һәм чит илгә күбрәк сатарга өндәде. Примерно 55-60%. Икътисади мәсьәләләр хакында фикер алышу КАМАЗ заводында дәвам итте. Рөстәм Миннеханов лонжероннар җитештерү буенча автомат линияны, буяу линиясын һәм рамалар җыю конвейерын ничек яңартулары белән танышты. Завод хезмәткәрләре белән очрашуда машиналарны чит илгә чыгару турында да сөйләштеләр. Если повод у нас по расширению горизонта экспортных поставок КАМАЗа. Сегодня очень активно работаем в Средней Азии, с Турцией у нас есть планы. Ну и вообще, наша страна сама крупный потребитель. С регионами, когда разговариваем, вот большие перспективы по пожарной технике. Президент белән сөйләшкәндә заводта эшләүчеләр шәһәр өчен кирәкле объектлар төзелеше белән кызыксына. Әйтик, спорт корылмаларына ихтыяҗ бар. Дети хотят заниматься спортом. Не могли бы вы нам посодействовать со стройкой Понятно. спортивного комплекса? Мы сегодня посетили один комплекс, который отремонтировали. У нас планы строительства школ. У тебя 2 школы будут, да, на следующий год? Да. Ну и по спортивным объектам тоже будем смотреть. Театр строится, инфекционные больницы. Президент билгеләп үткәнчә, социаль объектлар республикада беренче чиратта төзелә. Быел 44 республика программасы гамәлгә ашырыла һәм алар 2022 елда да дәвам итәчәк. Илдар Софиуллин, Марат Хусаинов, Яңа Гасыр каналы. Без Чаллыдан Сабага күчәбез. Бүген мондагы Юлба таулына газ кертелде. 38 йорт моңарчы электр энергиясе белән җылытылса, хәзер зәңгәр ягулык белән тәэмин ителә. Бу эш 2019 елдан алып 2023 елга кадәр кабул ителгән республика программасы буенча башкарыла. Юлба тавылының мәктәп урамы бу. Менә үзегез күреп торасыз, монда берсеннән-берсе өр-яңа йортлар төзелеп киткән. Алар барысы да яшьләрне авылда калдыру максатыннан республика программалары буенча төзелә. Һәрбер йортта бүген бәйрәм. Каузып җибәрәбез инде, Аллага тапшырып. Гатаулиннар бу көнне 1 елдан артык көткән. Яңа салып кергән йортларына хәзер газ килде. Менә бит ул ничек яна. Безнең өчен бик зур сөенеч. Аллага шөкер, Худайга мең шөкер. Исән сау. Торырга, исән сау, рәхәтлектә, тынычлыкта шушы өйләребездә торырга Ходай насыйп итсә иде. Моңарчы өйләрен электр белән җылытканнар. Кышын ай саен 10 меңнән артык түләдек, кыйммәт диләр. Газ белән күпкә очсыз да җылырак табылыр дип өметләнәләр. Менә безнең яңа газ пишегендә бүген зур вакыйга, хәзер шуны каузып җибәрәбез инде. Узган кышын ничек чыктыгыз? Салкын инде, җылытып бетерә алмады инде. Салкын шарак булды.
Йорт хуҗалары икесе дә юлбат хуҗалыгында эшли. Йортларын авыл хуҗалыгын үстерү программасы буенча субсидия алып төзиләр. Яшьләр авылда калгач бәгә рәхәт, безгә дәген авылда яши, авылда үсә. Газ трубаларын Юлбат авылының яңа урамына республика программасы нигезендә сузалар. Аның озынлыгы 1 чакрым 700 метр. Ул 38 йортны газга тоташтыру мөмкинлеге биргән. Менә бу урамда безнең яңа йортлар төзелде. Алар ут шелтәреннән безнең мәҗбүри иде җылыту, нарын кыйбатлыгын беләсез. Менә республикага карап тора инде безнең федерациядә шундый игълан ителде. Тәэминләргә газлаштыру белән йортка хәтле. Газпром Трансгаз оешмасы Татарстан авылларын газ белән тәэмин итү эшен 2019 елдан башлап махсус кабул ителгән президент программасы буенча башкара. Бу программа 2023 елга кадәр расланган. На селе люди оставались. Авылларда яшәүчеләрне газ белән тәэмин итү буенча Владимир Путин күрсәтмәсе булганчык безнең республикада бу юнәлештә эш башланды. Татарстан президенты авылларны үстерү максатыннан 2 ел элек республикада махсус программа кабул итте. Республикада шушы программа нигезендә 2 ел эчендә 1700 йортка газ үткәрелергә тиеш. Газ – это тепло, уют. Газ ул җылылык, уңайлылык, өйдә җылы булганда гына рәхәт. Владимир Путинның үй янына кадәр газны бушлай сузарга дигән күрсәтмәсе нигезендә федераль программа эшләнә. Ул әзерләнгәнче үк татарстанлылардан гариза кабул итә башлаганнар. 1000 кеше чиратка язылган инде. Фәйрүзә Мәҗитова, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы. Татарстан кышкы жылыту сезонына тулысынча диярлек әзер. Быел жылылыкны 6 сентябрьдән бире башладылар. Республиканың төзелеш министрлыгында белдерүләренчә, бүгенгә социаль биналарның 30%-ында жылы бар инде. Моның өчен 3261 котельня әзерләнгәне. Бу жыллык белән тәэмин итү оешмаларының 99% әзер дигән сүз. Кайда жылыталар, кайда жылылыкны әле көтәләр генә. Әлеге теманы Рания Абдрахманов дәвам итә. Казанның 387 балалар бакчасына җылылыкны кичә биргәннәр. Моңа кадәр иң салкын бүлмәдә дә балалар рәхәтләнеп йокларлык. Bütün балалар бакчасында отопление системасын алмаштырдык быел. Бөтенесен бик яхшы эшләделәр. Хәзер җылыны бирделәр. Группаларда җылы, ата-аналар, балалар, бөтенебез дә бик шат. Бүгенгә Татарстандагы 1800 балалар бакчасының 470-нә җылы биргәннәр. Бу 4тән бере. Менә күп фатирлы йортларның әле 10% гына җылылык белән тәэмин ителгән. Гомумән республикада 30 районда мондый йортларга җылы җибәрергә тулысынча әзерләр. Моның өчен башкарма комитетлар күрсәтмә бирергә тиеш. На улице может быть потепление. Урамда әле җылы булырга мөмкин. Шуңа халыкта фатирларда эссе ник җылы бирдегез дигән сораулар булуы ихтимал. Кызганыч үзәкләштерелгән җылылык белән тәэмин итү системасы булган җирләрдә җылылыкны тиз генә бирү дә, сүндерү дә мөмкин түгел. Системаның эше шулай киләнгән. Татарстанның Балташ, Буа, Кама тамагы, Югарыслан, Питрәч, Менделеевский, Яшелүзән районнарында, Түбән Кама, Яршалы һәм Казанда әле күп фатирлы йортлар арасында җылыту сезонына әзер булмаганнары да бар. 14 районда үзәкләштерелгән җылыту системасы юк. Җылылыкны кайчан кабызырга икәнне йортта яшәүчеләр үзләре хәл итә. Аларның хуҗаларына яңа сезонга керер алдыннан казаннарын кабат тикшертергә кирәк дип искәртә белгечләр. Случаев было у нас несколько. Үлемгә китергән очраклар да булды. Мисал өчен Казанда газ казаннары аркасында яки Яшелүзәндә трак йортта газ шартлады. Яңа җылыту сезонына әзерләнгәндә дә идарәче оешмалардан катгый сорыйбыз. Төтен чыгу һәм вентиляция каналларын яхшылап тикшерсеннәр иде. Әлегә Татарстанда 6 котельня кышка әзер түгел, аның берсе Питрәч районында, 5-се Казанда. Шушы көннәрдә аларда да әзерлек эшләрен тәмамларга җыеналар. Башкача булмый да, закон буенча 5 көн дәвамында температура 8 градустан түбән булганда йортлар җылылык белән тәэмин ителергә тиеш. Бу арада шундый һава торышы көтелә. Бүгенгә Татарстандагы социаль объектларның һәм торак йортларның 3тән берелешендә җылылык бар инде. Калган объектларны исә киләсе атнаның дүшәмбесенә 20 сентябрьгә кадәр тәэмин итеп бетерергә җыеналар. Рания Абдрахманов, Олег Мыльников, Яңа Гасыр каналы. Татарстан хәбәрләре программасын дәвам итәбез. Республикада тагын 51 кеше ковид белән авырый башлаган. Аларның 21-ен хастаханәгә салалар, 30 кеше өйдә дәвалана. Бу хакта оператив штаб хәбәр итә. Вирус йоктыручыларның күбесе Казанда 20 очрак, Яршаллыда 14 кеше, Россиядә бүген 17 меңнән артык кешегә ковид диагнозы куйганнар. Бүген Казанның 7-нче хастаханәсендә яссы табанлылыкны төзәтү буенча уникаль мастер-класс узды. Россиянең табан хирурглары берлеге президенты Алексей Мазалов үзе килеп үткәрде. Ул ясаган операцияны республиканың 5 ортопеды карап торды. Тагын икесе онлайн рәвештә күзәтте. Моңа кадәр Казанда аю табаны дип аталган тайпылышны күбесенчә читтән килгән табиблар төзәтсә, хәзер үзенчәлекле операцияны үзебезнекеләр дә ясый алачак. Из детства и сформировался
Аю табаны сәбәпле оксый башлыйсың икән, операциясыз булмый. Бүген 48 яшьлек ханым операция өстәленә икенче тапкыр ята. 2 ел элек Түбән Новгород табиблары аның сул аягындагы яссы табанлылыкны төзәтү өчен сөяк имплант куйган булган. Бүген уң аягындагы кимчелекне юк итүгә Россия табан хирурглары берлеге президенты Алексей Мазалов алынды. Все операции сохраняют. Иң мөһиме бу операция буыннарны сәламәт килеш саклап калырга ярдәм итә. Табанның да формасы үзгәрмәй. Кеше аю табанын вакытында төзәттерә икән, киләчәктә чабыт сөягенә тез буыннарына зыян килми. Артроз барлыкка килми дигән сүз. Операция вакытында ике табан сөяге арасына имплант куела. Аны титаннан яисә донор сөягеннән ясыйлар. Титаннан булганын 2 ел узып сөяк дөрес үсеп киткәч кире алалар. Сөяктән ясалганы ялганып кала. Имплант сөякләрне нык итеп тотып тора, шул рәвешле яссы табанлылык төзәтелә. Опыт хирургии стопы. Татарстанда табанга операцияләр ясалса да, алар әле киң таралмаган. Бу өлкәдә эшләп киткән белгечләр юк диярлек. Бүгенге тәҗрибә безгә бик кирәк иде. Эшебездә кулланыр өчен менә дигән алымнар күрсәтелде. Татарстанда аю табанын төзәтү буенча операцияләрне 5 ел элек ясый башлыйлар. Быел елына 80-не ясыйлар, шуларның яртысы квота буенча. Элек безнең пациентлар Мәскәү, Санкт-Петербург, Түбән Новгородта дәваланырга мәҗбүр була. Бүген мастер-класс ярдәме белән бу өлкәдә үзебезнең белгечләрне үстерү бурычы тора. Бер көн алдан нәкъ шундый операцияны 2 кешегә ясыйлар. Аларның берсе Айдар Хәсәнов. Былтыр 7 урыннан аның аягы сынган, сөякләре дөрес ялганмау сәбәпле табаны яссылана. Мәскәүгә барасы булыр иде. Анда акча түләп ясатырга. Бездә монда бесплатно инде ясадылар, Аллага шөкер. Киләчәктә дә төзәлер дип ышанам. Мәскәү табиблары мондый мастер-классларны хәзер бөтен Россия буенча үткәрә. Татарстан табибларына алар биргән белем бик кирәк булачак. Соңгы елларда диспансерлаштыру активлашкач, аю табанлы кешеләрне ачыклау очраклары арткан. Алия Хайретдинова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Татарстан мәктәпләренә укытучылар җитмәү өчен югары уку йортларын тәмамлаган яшьләр укытучы булып эшләргә теләми соң. Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Бүген Казан Кремлендә президент Рөстәм Миңнеханов WorldSkills Russia яшь профессионаллар милли чемпионатында җиңүчеләрне котлады. Татарстан егет-кызлары Уфада узган ил беренчелегеннән 140 медаль алып кайтты. Безнекеләр медальләр саны буенча беренче, инде 3нче ел рәттән бу урынны башкаларга бирмиләр. Кремльдән Гөлназ Сайфетдинова. Тантана башланганчы алар ул кызу көннәрне тагын бер кат күздән кичерә. Президент белән бергә. Август ахыры Уфа яшь профессионаллар 9нчы милли чемпионатының финалы һәм республика җыелмасының искиткеч нәтиҗәләре. 32 алтын, 46 көмеш, 31 бронза. Аңа степ һөнәри осталык өчен 31 медальон. Бүген Рөстәм Миңнеханов команданы уңышлы чыгышлары белән котлый. Я искренне поздравляю чемпионов, призеров с таким отличным результатом. Ну и, конечно, мы всегда верим в вас, верим в успех. Ваша победа – это, прежде всего, старт успешной карьеры и профессионализма. Каждый из вас сегодня мирового уровня специалист. Вот то, что вы сегодня показали, это ваша конкурентность, это ваше будущее. Шушы егет-кызлар Татарстанны алдынгы итеп танытты. Медальләр саны буенча беренчелек республика җыелмасында 2нче урынны Башкортстан һәм Санкт-Петербург бүлешә, 3нчедә Мәскәү өлкәсе, гомуми команда нәтиҗәләре буенча Мәскәү җыелмасы чемпион. WorldSkills милли чемпионатында лаборатория медицина анализы компетенциясендә җиңү яуладым. Алина Шаймөхәмәтова белеме буенча фельдшер-лаборант булып эшли башлаган ул финалда катнашучылар арасында иң югары нәтиҗәне күрсәтә. 1523 балл җыйган. Я посмотрела на себя со стороны и поняла, что же все-таки я могу. Могу я много, как и всем. Ресторанный сервис инде 19 елда участвовал, юниор веткасында, хәзер астана веткада участвовала. Менә медалем бик шат, 2нче урын алганга. Мечта бар открыть ресторан үземнең. Милли чемпионатта студентлар һәм 16 яше тулмаган мәктәп балалары катнаша. Юниорлар арасында мәктәпкәчә тәрбия компетенциясендә алтын медаль 9нчы сыйныфта укучы Казан кызы Фәридә Салаховада. Төрле шәһәрләргә стажировкага барып кайттым. Мәсәлән, Ярославль, Оренбург. Ләкин күпме генә әзерләнмәсәм дә, минем әти-әниемнең, мәктәптәге укытучыларның, фәнни җитәкчеләренең булышуыннан башка мин җиңү яулый алмас идем дип уйлыйм. Команда исәбендә 31 медальон, аның ияләре беренче өчлеккә әз генә керми кала.
Әз генә калды, әз генә. Күңелем бик төшкән иде. Результатлар әйткәннән соң да тынычландым һәм бу ситуациягә башкача карый башладым, чөнки шушында алган тәҗрибә миңа гомер буена кирәк булачак. Президентның аерым рәхмәте экспертларга яшьләрне җиңүгә алар алып бара. Уңышлар яулаган өчен без бик горурланабыз, үзебез өчен генә түгел, безнең медицина колледжы өчен, безнең республика Татарстан өчен. Бу җиңүләр күбесе өчен беренче, әмма соңгысы түгел. Кемнәрдер ил җыелмасына эләгеп дөнья чемпионатына әзерләнәчәк. Икенче берәүләрне инде укып бетергәнче үк зур компанияләрдә эшкә көтәләр. Өченчеләр WorldSkills хәрәкәтенә эксперт булып китәчәк, үзләренә лаеклы алмаш әзерләү өчен. Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миннеханов Казан Кремлендә туризм буенча федераль агентлык җитәкчесе Зарина Догузованы кабул итте. Кунакчылык инфраструктурасын камилләштерү һәм безнең республиканың туристлык маршрутларын популярлаштыру турында фикер алыштылар. Зарина Догузова Мәскәүдән Казанга кичә килгән иде. Пассажирларына ярты бәягә ташучы беренче рейс белән мондый очышларга Россия хөкүмәте субсидия бирә. Татарстан президенты бүген Казанның Хәзинә милли сәнгать галереясында Шамаил арт дип аталган күргәзмәне карады. Монда Мәскәү белән Санкт-Петербургта яшәүче Татарстан, Башкортстан, Екатеринбург һәм Төркиядә иҗат итүче рәссамнарның картиналары тәкъдим ителә. Рөстәм Миннеханов төрек каллиграфы Левент Карадуман эшләре янында аерым тукталды. Аның иҗаты белән танышып кына калмады, үзе дә бер рәсем ясап карады. İmza atabilirsiniz burada bu şekilde. Pul koyarlar mı? İmza. İyi. Бүген Минтимир Шаймиев Казакстанның Казандагы яңа генераль консулы Ерлан Искаков белән очрашты. Бу вазифага 2 атна элек кенә керешкән консулга эшендә уңышлар теләде. Татарстан белән Казакстанның актив хезмәттәшлеге ике арадагы мөнәсәбәтләрне ныгыта дип белдерде дәүләт киңәшчесе. Әңгәмә барышында мәдәният, мәгърифәт, телләрне һәм тарихи мирасны саклау өлкәсендә уртак проектлар булдыру турында сөйләштеләр. Татарның милли җанлы егет кызлары бу көннәрдә Казанда, бүген Габдулла Кәриев театрында татар яшьләре форумы ачылды. Бирдә Россиянең 30 төбәгеннән 180 кеше катнаша. 5 көн дәвамында аларга кызыклы лекцияләр укылачак, татар теле, тарихы, журналистикасы, вокал һәм кул эшләре буенча осталык дәресләре дә узачак. Яшьләр үзләре өчен көнүзәк мәсьәләләр буенча фикер алышачак, иҗади проектларын да тәкъдим итәләр. Укыту программасы көчле, алар монда төрле инициативалар турында уйлыйлар, алар монда уртак проектлар турында уйлыйлар һәм инде үз төбәкләренә кайтып, аннары шул проектларны үз командалар белән бергә һәм төбәк ара проектлар аеруча безне кызыксындыра. Менә шул проектларны алар чынга аша. Яшьләр көндә менә беренче тапкыр катнашам һәм инде зур шундый эмоциялар белән хәзер мин аны көтеп алдым беренчедән һәм инде шул эмоциялар белән безнең барлык 5 көнебез дә узып китер дип өметләнеп калам. Илһам көтәм. Монда бик күп фикерләр татар телен үстерергә, менә татар шараларда катнашырга менә күп мөмкинлек бар. Узган елның шушы көнендә 14 сентябрьдә татар халкы үзенчәлекле җырчы Сандугачын югалтты. Хәмдүнә Тимергалиеваның вафатына 1 ел. Бүген аның якыннары, иҗатташ дуслары һәм тамашачылары каберенә чәчәк салды. Халык җырчысы турында истәлекләрне Илгиз Шәкүров барлады. Ел буе без Хәмдүнәне сагынып яшәдек, юктан яшәдек. Аны якыннары да, иҗатташ дуслары да, тамашачылары да сагына. Бүген барысы бергә җыелып легендар җырчының кабере янына килделәр. Мине Курган зиратында җирләрсез дип Хәмдүнә Тимергалиева үзе әйтеп калдырган була. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты 1 ел элек безнең арадан кинәт китеп барды. Хәмдүнә Тимергалиевага 71 яшь иде. Менә эстрада бүген нәкъ менә Хәмдүнә апа җитми. Беләсезме, яшьләр белән аралашыр өчен дә, киңәшен бирер өчен дә, әдерәк селкетеп тиргәп алыр өчен дә. Башкортстаннан җырчы булам дип килгән кыз иҗат юлын Татар дәүләт филармониясендә башлый. Соңрак Татарстанның җыр һәм бию ансамблендә эшли. Шунда төркемен оештырып, үз концертларын бирә башлый. Ихлас кеше, ышана торган кеше. Аны ул безнең зурәтәдән әткәй мәрхүмнәрдән бирелгән, мин үзем дә шулай. Тормыш шулын мәгънәле итеп үтәргә ярдәм итте. Мине халык ташламады. Үз гомеремдә. Хәмдүнә апа халкым, ә аны яраткан тамашачысы Хәмдүнә дип яшәде. Иҗат юлы дәвамында ул 1000-нән артык җыр башкарган. Шуларның 200-дән артыгы халык җыры. Нәкъ менә алар Хәмдүнә апаны таныта да инде. Халык күңеле керәчәген ул сәхнәгә килгән көннән белде. Чөнки
Җырлары шулай иде. Ул күренә иде. Залга аны ничек кабул итәләр, ул ничек җырлый. Нинди генә бик булса да, үзе бик нечкә күңелле гади авыл кызы булып калды. Җырчының исемен мәңгеләштерү максатыннан туган ягында җыр бәйгесе үткәрелә. Бу көннәрдә Уфада һәм Казанда аның хөрмәтенә хәтер концертлары узачак. Киләчәктә Хәмдүнә Тимергалиевага һәйкәл куюны яисә аның исемендәге урам булдыруны планлаштыралар. Әлегә теге исемен мәңгеләштерү турында ниндидер адым ясалганы юк. Бу мәсьәлә безнең алда шулай ук басып тора. Әлбәттә, нинди дә булса фикерләр булыр. Үзе китсә дә җыры яши. Илгиз Шәкүров, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа Гасыр каналы. Россия Дәүләт Думасына сайлауга 3 көн калды. Тавыш бирү 17-18-19 сентябрьдә узачак. Бу көннәрдә Татарстанда 2810 участок эшләр дип көтелә. Шуларның 115-е Түбән Кама районында. Шәһәрдә яшәүчеләр сайлауга барырга җыенамы? Хәбәрчеләребез сорашты. Бу атнада безнең илдә Дәүләт Думасына сайлаулар узачак. Сез тавыш бирергә барасызмы һәм ни өчен? Барам инде, безнең долг. Үтәргә кирәк инде, дип уйлыйм. Тавыш бирергә әлбәттә барам. Бу минем бурычым. Сайлауларга барырга. Мин барысы да барырга тиешләр дип уйлыйм. Белмим инде, без авылда яшибез. Барамын әле. Юк, мин бармыйм. Әлбәттә барам. Әле үзем генә дә түгел, әтиәнне дә алып барам, чөнки минемчә бу безнең өчен дә Түбән Кама язмышы өчен дә бик мөһим вакыйга. Юллар салу, су белән тәэмин итү, авылда эш урыннары булдыру мәсьәләсе Геннадий Глушковка халык шундый сораулар белән мөрәҗәгать иткән. Ул бу көннәрдә районнарга чыгып, кешеләр белән очрашкан. Бүген Геннадий Глушков минем депутат онлайн проектының кабул итү пунктына мөрәҗәгать итүчеләр белән телефон аша сөйләшеп, килеп ирешкән мәсьәләләрне хәл итү турында да сөйләде. Дәүләт Думасы депутатларын сайлау көннәрендә халык өчен ташламалар һәм бәйрәм чаралары да каралган. Тавыш биргән һәркем махсус беләзек алачак. Аның белән Казанда 17-18-19 сентябрьдә җәмәгать транспортында бушлай йөрү була. Моннан тыш 19 сентябрьдә Казандагы сайлау участокларында азык-төлекне үз бәясеннән сатачаклар. Шимбә көнне профсоюз урамының бер өлешендә яшьләр өчен ял мәйданында оештырыла. Бирдә Dance Battle һәм граффити фестивальләре дә узачак. Игенчеләр сарае янында шимбә һәм якшәмбе көннәрендә Тәмле Казан дип аталган тәмле фестиваль дә көтелә. Якшәмбе көнне Акбарс арена стадионы янында Татарстан һәм Россиянең танылган җырчылары катнашында концерт та узачак. Бәйрәм тантаналары кичке сәгать 10-да салют белән төгәлләнә. Әлеге сәгатькә менә шулар иде. Сәламәт булыгыз. Наша страна уникальна, как и каждый из нас. Мы выглядим по-разному, мы думаем по-разному и действуем тоже по-разному. А объединяет нас любовь к нашей стране, республике и друг другу. Мы едины, и в этом наша сила. Единая Россия, сильная Россия. Хөрмәтле сайлаучылар, Татарстан халкы, кадерле дуслар, мин Илдар Гыйлметдинов. Мин Татарстанда туым белән горурланам һәм халкыма хезмәт итүемдә чын күңелемне биреп эшлим. Илебездә тынычлык, байлык, һәрбер кешегә иминлек булсын өчен бөтен көчемне куеп эшләрмен. Илдар Гыйлметдинов, Россия Федерациясы Дәүләт Думасына 27 номерлы Мәскәү бер мандатлы сайлау округы буенча депутатлыкка кандидат. В РРТ Автомаркет есть автомобиль для каждого. Выгода до 150 тысяч рублей. Подробнее 216-2003 и на Чуйкова 54Б. Хорошую аптеку я могу угадать с 3 нот. Большой ассортимент, теплое отношение к покупателям, постоянные акции и низкие цены.
В аптеках Фармленд. Линекс Форте 14 капсул всего 535 рублей. Тофон капли всего 109 рублей. Фармленд, что надо. Компания Луидор, официальный дилер Черри, представляет новый Черри Тига 7 Pro с премиальным набором опций по доступной цене. Цифровая зона управления с 3 экранами, бесключевой доступ, светодиодная оптика, круговые камеры обзора и кожаный салон с выгодой по трейд-ин до 70 тысяч рублей. Пройди тест-драйв уже сегодня в дилерском центре Луидор по адресу город Казань, улица Ярослава Гашека, 7, корпус 1, телефон 8 800 2002 402. Мы разогнали выгоды на максимум. В автоцентре РРТ на Чуйкова автомобили Nissan с выгодой до 250 тысяч рублей. Звоните 212 30 10. Güzelim yoğunluklar ham çırbanlar kibetlerinde kuzga grandios aksiya. Bortik sentyabr oyundagına 50%ga kadar taşlamalar. Güzelim kibetler şilteri. Biz mülayim bulurga loyiq. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгыш бөгелмә, баулы азнакайда иртән дә кич тә яңгыр явачак, яшен булу ихтимал. Төньяк көнбатыш агымы белән салкын фронт үтеп кергәннән соң, төньяк киңлекләрнең салкын һавасы Татарстанга да юнәлә. Моның тәэсирендә шактый суыта, аязганда төнлә урыны белән карау төшәчәк. Түбән Кама, Яршаллы, Алабугада 10 градус җылы. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә көндез яңгыр сибелеп үтәчәк, кичкә аяза. Алда көннәрдә температура нормадан 5-7 градуска түбән булачак дип фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балташта явым-төшемнәр көтелә. Яңгыр вакытында җил көчәя, температура нибары 10 градус. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә көн буе яңгыр сибелеп торачак, температура 11 градуска кадәр. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Ялмәт, Мамадышта болытлы һәм яңгырлы көн көтелә. Көндез көчле җил булу ихтимал. Сентябрьдә көн белән төн тигезләшә. Болытлы, салкын, яңгырлы көннәрдә дә күңел яктылыгын югалтмасак иде. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Доктор Оз федераль җилтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар проблемасын хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 70 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Умыртка баганасы авырта башласа, хәрәкәт һәм мускулларның эше бозыла, кан әйләнеше начарлана, ичке органнар зыян күрә, хәтта паралич табылырга мөмкин. Авыру хәбәр итә. Доктор Оста дәваланырга вакыт җитте. Яңа технологиялар ярдәмендә доктор Оста бу серләр эзсез югала. Хәрәкәт яхшыра, сызланулар кими. Доктор Ост умыртка баганасын дәвалау буенча яхшы клиника. Казанда яңгырлы көн көтелә, 13 градуска кадәр җылы. Көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 746 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 66%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар, сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллина идем. Исән-имин булыгыз.